Жәмәгать эшлеклесе безнең мирас журналының баш мөхәррире Ләбиб Лерон күптән түгел Хож сәфәреннән кайтты. Изге сәфәр ничек үткән? Тулырак Мөршидә Җихан репортажында. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хаж кылу ислам дине нигезләренең берсе булган олуг бер гыйбадәт. Узган ел 600 кеше булса, бу ел 3 миллион 200 кеше булды. Сауд Гарабстанында гомумән керүчеләр, Сауд Гарабстанына керүчеләр, хаҗилар була итергә. Шуннан инде Аллаһның рәхмәте белән бездә 2000 кеше шунда барып килдек. Бу юнәлештә Аллаһка шөкер Татмедиадан да баручылар булды. Бик атаклы язучылар, Ләбиб абый ул үзе шул изге урынлар да булуга киләчәктә шигырьләр язачак. Без ул шигырьләрне инде бик кызыксынып көтәбез. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен безгә аларны укырга. Хож сәфәренең дәвамы буларак Ләбиб Лерон Татмедиа бинасының ашханәсендә корбан ашы үткәрде. Корбаннарның дөньяда ахирәттә сөенешен күрергә насыйп булсын. Бу очракта инде без хаҗияләрне күбрәк чакырырга тырыштык һәм булачак хаҗиларны да дип әйтик инде. Мин менә үзем өметләнгән, үземнең күрәсе килә хаҗга барып кайтуларны күрәсе килгән шәхесләрне чакырырга тырыштым. Хаҗда булып кайткан кунакларның берсе шагыйрь Рифат Сәләх. Әлбәттә, ул бөтенләй икенче төрле кеше буласың. Беренче чиратта Кәгъбәтулланы күрүләр, Зәмзәм суларын туйганчы ичүләр, монда кебек тә кашыклап кына түгел. Андагы гыйбадәт кылулар, бөтен дөнья халкының бергә җыелуы, бөтен дөнья мөселманнарының бергә җыелуы шул мәгънәсендә кешене үзгәртә. Корбан ашларын уздырганда гадәттә бер генә Коръән укучы чакырыла. Ә биредә Казан хәзрәтләре дә, төрле районнардан килгән хәзрәтләр дә, язучы журналистлар, Татмедиа агентлыгы җитәкчелеге дә бер табын янында очрашты. Җәлил хәзрәт фикеренчә, мондый бергәлек бик күркәм гамәл. Аузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә бик зур рәхмәт оештыручыларга, бигрәк тә Ләбиб әфәндегә. Уразада ул бөтен шушы зыялыларыбызны, безнең язучыларыбыз, журналистларны җыеп авыз ачтырган, янда да бер сөйләшү булган иде. Алайса безнең бит пәри башка, җен башка дигән шикелле, дин әһелләре үзенчә, зыялылар, язучылар, интеллигенция үзенчәрәк яши. Менә бу беренчедән безне якынайта. Монысы инде менә хаж тәмамлануга һәм корбанга багышланып, корбан бит Аллаһ Тәгалә якын булды дип атала. Мәҗлес барышында Җәлил һәм Габбас хәзрәтләренең ислам дине фазиләтләренә багышланган вәгазьләре дә яңгырады. Мәҗлестә катнашкан башка кунаклар да сүз алды. Biz bitinде менә мәсәлән үткәндәге вакыйгаларны, традицияләрне, гырыф-гадәтләрне язабыз битендәйме. Һәм менә инде без шулар турында язучы гына булып калмыйча, ничектер менә шушы традицияләрне саклап калу һәм яңарту юлында да үзебезнең өлешебезне кертсәк, инде дигән теләктә яшибез без моны. Һәм менә шушы безнең үткәрелгән чаралар инде шушы безнең мирасыбызны кагазда гына калдырмыйча, аның гамәлдәге бер чагылышы дип әйтер идем. Корбан ашы мәҗлесендә Җәлил хәзрәт хәйрия ярдәме тәкъдимен кертте. Ләбиб Лерон да әлеге фикерне хуп каршылады. Мохтаҗ кешеләргә, авыру кешеләргә, инвалид кешеләргә шул акчаларны биреп, бер яхшы гамәл тагын эш ясак идек диде. Менә бусы да минем күңелемә яттаның идеясе, фикере. Кунаклар Хож сәфәреннән алып кайткан Зәмзәм чишмәсе суыннан да авыз итте. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.